Сәлем дуслар! ТМТV телеканалында музыкаль қоймақ хит парады. Оның алып барушысы мен Лилия Хайруллина. Жыршыларны нәрсә илһамландыра? Бүгінгі тапшыруда шул хакта сөйләшербез. Музыкаль қоймақ хит парадын традиция буенча яхшы яңалыктан башлыйбыз. Бездә премьера. Искен айкларымда әлі дә шидилләр тузаны, әлі дә тузмаган. Син сөйләмә тузга язмаганны, сөйләмә ни була алганын. Эндәшмә артык булса сүзләр, югалтма битеңне, килмәсә хәлеңнән өскә күтәр алмасаң, өстөрәмә төпкә. Нөлбәрләр экранда, шындырма шортында, виртуаль океан, югалту табышлар тартмасында калган. Әйтелмәгән сүзләр, кемдә калды соңгы ялкын? Җәйләре җәй түгел, салкын, көндә яңгыр. Җәй яңгыры астында, бием соңгы тапкыр синең кочагыңда. Җәй яңгыры астында, Pink Floyd Икебезнең берсен коткарырга була, безнең карап күптән читләште курсыннан. Авышы бер якка күз карасында ай шәүләсе, күз карашы юнәлгән өскә, онытам дисәң дә онытырга бирмәс бер кашан. Йөрәгең гәрәбә, бер кашан дәшмә исемемнән. Бармаклар киселгән дәфтәр бите белән, һәрбер ялган антым соңгысы. Соңгысы ант итәм, кемдә калды соңгы ялкын? Җәйләре җәй түгел, салкын, көндә яңгыр. Җәй яңгыры астында, бием соңгы тапкыр синең кочагыңда. Җәй яңгыры астында, синең кочагыңда. Җәй яңгыры астында, бием соңгы тапкыр синең кочагыңда. Җәй яңгыры астында, синең кочагыңда. Җырчы Лютия Мусина да бу атнада музыкаль қоймақ хит парадына килеп кушылды. Ул үзе генә булганда җырлап күңелен күтәрә икән. Аның җырлаганын тыңлаган кешеләр хискә бирелмичә калмый. Мәсәлән, дәртле җыр булса, аларның йөзендә елмаю күренә, моңсу җыр булса, күз яшьләре. Менә шул хисләр өермәсе җырчыны илһамландырып җибәрә. Киләсе җыр сездә нинди хисләр уятыр? Хәзер тикшерербез. Премьераны бергәләп каршылыйк. Yanıma hileli, min bittik sineki kureli. Ömürlük yar edip sayladım, tik senin hakkında uylarım. Kollarım ollana, ollana, kollarım bollana, bollana. Eğer de sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda, kollarım ollana, ollana.
сагыштан күрәле, тик мине бәхетле итәргә киләле, яныма киләле. Алларым аллана, аллана, балларым баллана, баллана. Әгәр дә син булсаң янымда, әгәр дә син булсаң янымда, балларым аллана, аллана, балларым баллана, баллана. Әгәр дә син булсаң янымда, әгәр дә син булсаң янымда. Allana, allana, ballarım ballana, ballana. Əgər də sən bulsan yanımda, əgər də sən bulsan yanımda, ballarım allana, allana, ballarım ballana, ballana. Əgər də sən bulsan yanımda, əgər də sən bulsan yanımda. İcad кешесенең яныннан илһам китми ул ди баянчы Илфат Шәехов. Төп илһам чыганагы булып табигать, гаилә, дуслар санала икән аңа. Миңа калса Илфат Шәехов гармунда, баянда уйнап, башкаларны да илһамландыра кебек. Клибына күз салыйк әле. Насасирар, сөйләп җибәр, хәлләр ничек? Все хорошо, просто хочу найти невесту, чтобы она танцевала татарские танцы. Та и меня научила. Эй, брат, не проблема. Оның өчен татарча өйрәнергә һәм биргә өйрәнергә кирәк. Аллаһы Тәгаләдән сорасаң, барысы да була. Әйдә мин сиңа шул кызларны күрсәтәм, әйдәле. Син таптыңмы бу сандалияны? Әй, Шамил абый, нинди сандалисың бу? Бу бит теләкне кабул итә торган сандалия. Әйт теләгеңне. Теләкме? Теләк Шамил абыйда бар да бар инде, Аллага шөкер. Эшем бар, баяным бар, гаиләм бар. Исәнлек, саулык бар, Аллага шөкер. Менә монда бая бер җигет утырадыр. Аның бик каты теләге бар иде. Биетерән кыз табырга. Әйдә шуңа бүләк итәйек. Әйдә. Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht.
Büyükler kirek Büyük yiyin oynar için ilfata yıkıt kirek Яңа чыккан тапшыруларны карарга өлгермәсәгез, бер дә борчылмагыз. TMTV.Tatar сайтында алар барысы да саклана. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында кирип карый аласыз. Безнең социаль челтәрләргә дә рәхим итегез. Hayırlı kişiler, isen misiniz, sağ mısınız? Hazır! Yazmış mini sina, başı gitken, seyirün elekki kutsinigen. Şiirler bulup teres bağar idim, teresende indim kutsinigen. Utlasın geri küngeli teresende, ut bulmağaç teresi bakmalım. Şanlarıma urun tabalım işan, uranlardan yalğız batıladım. Utlasın geri küngeli teresende, ut bulmağaç teresi bakmalım. Şanlarıma urun tabalım işan, uranlardan yalğız batıladım. Hadi birge! Bir top şey yaptı, girek şanlı. Tabim diken anı kimlerde. Dinli kütni bulup, tapmak balığın. Tereslerde utlasın genden. Utlasın geri küngeli terezeyde. Ut bulmağaç teresi bakmadım. Şanlarıma urun tabalım işan. Uranlardan yalğız batıladım. Utlasın geri küngeli terezeyde. Ut bulmağaç teresi bakmadım. Şanlarıma urun tabalım işan. Uranlardan yalğız batıladım. Siz süper! Kadar! Terezende indi, utula sünge. Kökten ahıra yıklap gitkensin. Kötken bulsan otur sünmesiydi. Gözleyim masinin kimsensin. Otlarsın gel küngeli terezeyde. Ot bulmağaç teresi bakmadım. Şanlarıma urun tabalım işan. Uranlardan yalğız batıladım. Otlarsın gel küngeli terezeyde. Ot bulmağaç teresi bakmadım. Şanlarıma urun tabalım işan. Uranlardan yalğız batıladım. Şanlarıma urun tabalım işan. Uranlardan yalğız batıladım. Музыкаль каймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. Чиратта Әнвәр Нургалиев. Бу исемне ишеткәч, телевизор экраны янына якынрак килеп утыручылар күбәйгәндер. Димәк, озакка сузмыйм. Экраннарда Әнвәр Нургалиев. Seni yanımda görürgen
Тавышың ишетергән, синең барлыкны тоярга, көндә сөясем килә. Аңлат әле, нигә сине яратам? Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Аңлат әле, нигә сине яратам? Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Синең турыңда уйларга, икәү гел уянырга, җирдәге иң зур бәхет бит, бергә гел шатланырга. Аңлат әле, нигә сине яратам? Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Аңлат әле, нигә сине яратам? Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Казан Куларска! Бу бәхеттә, бу шатлыкта, матур тормышының яме, сине иң бәхетле итә, иркәңнең назлы сүзе. Аңлат әле, аңлат әле, аңлат әле, аңлат әле, аңлат әле. Аңлат әле, нигә сине яратам? Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Аңлат әле, нигә сине яратам? Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Беләсегез килсә, җырчы Чәчкәне төрек яисә һинд кинолары илһамландыра икән бит. Ул киноларның исемен миннән сорамагыз, мин белмим. Чәчкә сезгә вакыты булганда үзе җиткерер. Әлегә аның җырын тыңлап китик. Ул бүген "Курыкма" дигән композициясен тәкъдим итә. Курыкма дустым минем, кеше сүзе булыр ди, кеше әллә ни сөйләр, булмаганны бар иде. Курыкма дустым минем, кеше сүзе булыр ди, кеше әллә ни сөйләр, булмаганны бар иде. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яшь үтәмени,
Yılmay sen bulduğ'a da Yaş bara dip uylanma Alga atla burşulma Oturmuş basqışların Baş kütərib utalğa Yılama kıyın bulsa Barısı da bit alda Yılap yaş ütemini Yılmay sen bulduğ'a da Yılama kıyın bulsa Barısı da bit alda Yılap yaş ütemini Yılmay sen bulduğ'a da Oturmuşqa kilebez Rahatlanıp yaşarga Xiyalni şın iterga Ömürni jır iterga Oturmuşqa kilebez Rahatlanıp yaşarga Xiyalni şın iterga Ömürni jır iterga Yılama Kıyın bulsa Barısı da bit alda Yılap yaş ütemini Yılmay sen bulduğ'a da Yılama kıyın bulsa Barısı da bit alda Yılap yaş ütemini Yılmay sen bulduğ'a da Yılap yaş ütemini Yılmay sen bulduğ'a da Гадәттә илһам төнлә килә. Килешәсезме? Рамил Закировның менә шулай икән, бигрәк тә йоклый алмый ятканда. Илһам белән йокысызлык алар икесе ике нәрсә. Илһам булган җирдә нинди дә булса нәтиҗәгә ирешеп була. Мәсәлән, берәр шигырь яки җыр туа. Ярый, хит парадка әйләнеп кайтабыз һәм сүзне Рамилнең үзенә тапшырабыз. Ну, бу Рамил гел сынга кала инде ул. Гомер буе шулай булды инде ул. Ойдасың инде ул. Егетләр, әйдәгез безнекен җырлыйк әле. Ой, Гомерләр үтә, ай, шулай яшьлегемдә килә баласы. Ялкынлы мәхәббәт хисләре Шатлыклы иртәләр кичләре Яшьлекнең тылсымлы язлары Йокысыз аттырган таңнары Гомерләр үтә, ай, бәхет көтә, шулай ай йөрәгенең дәртле ярсуы. Гомерләр үтә, ай, бәхет көтә, шулай яшьлегемдә килә каласы.
Яшь талантлы җырчы Гөлсинә Ильясова илһамны табигатьтән ала. Диңгез, күл, океан, таулар, җәйге яңгыр, күк күкрәү, яшен яшенләү. Гөлсинә үзен шулар янәшәсендә тере итеп тоя икән. Хәзер карыйсы клипта да ул табигатьтә, ягъни саф һавада җырлый. Бу очраклы гына түгел, игътибар белән карыйк. Yollaydım irkam Күңеліңдәге серле хисләреңне Бармалар йокма кем белгән Синең миңа карата булган ниятеңне Яны йөрәккәм яратудан Коркма синең гүл гашык булудан Яны йөрәккәм яратудан Ул бит синең өчен бу җиргә Бір-бірімізге туры келгенбіз Құйып қойған күбігі шалғанымыз Бір юлны икәу сайлағаныбыз Сүю деген ұлық иске шанғаныбыз Яны йөрәккәм яратудан Коркма синең гүл гашык булудан Яны йөрәккәм яратудан Ул бит синең өчен бу җиргә туган Яны йөрәккәм яратудан Коркма синең гүл гашык булудан Яны йөрәккәм яратудан Ул бит синең өчен бу җиргә туган Ул бит синең өчен туган Җаныбызда мәхәббәтне саклаганбыз Яратуның саф исемен аклаганбыз Яны йөрәккәм яратудан Коркма синең гүл гашык булудан Яны йөрәккәм яратудан Ул бит синең өчен бу җиргә туган Җырчы Марсель Закиров илһамны яхшы иҗади кешеләр белән аралашудан ала. Шундый кешеләр белән очрашканнан соң ул яңа максатлар белән яши һәм эшли башлый. Җырчының бу тырышлыгын хәзер дә күрә алабыз, чөнки ул ныклы адымнар белән хит-парадның 2нче урынына күтәрелде. Аны котлыйбыз һәм клибын карыйбыз. Кояш минем күңелемә Күзеңә карап туймыйм Тик йөрәгемдәге сөюнем Нишек әйтергә уйлыйм Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар Яратам дип күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлап та минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар Яратам дип күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлап та минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар
чәчәге белән Кызылын аларның жиен Синең яныңа киләм Алсы таңда сөям дип сайрый кошлар Яратам дип күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Алсы таңда сөям дип сайрый кошлар Яратам дип күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Yarattamın canım diye Şeşkeler suzam sina Al yüreğimi böle gidem Singine kirek minna Alsı tonda Siyem deyip sarı kuşlar Yaratam deyip Göke yıldızlar yazarlar Hislerimini anlatta benim kulumda Sina deyip şiiren kızıl rozalar Alsı tonda Siyem deyip sarı kuşlar Yaratam deyip Göke yıldızlar yazarlar Hislerimini anlatta benim kulumda Sina deyip şiiren kızıl rozalar Кайсы җырчы нинди җыр җырлаганын тагын бер кат искә төшереп алыйк. Аннан җиңүчене билгеләрбез. Безнең белән калыгыз. Яңгыр астында Бием соңгы тапкыр Синең кочагыңда Олларым оллана, оллана Балларым баллана, баллана Әгәр дә син булсаң янымда Әгәр дә син булсаң янымда Utmasın geri küngel terezegine Ut bu ağaç teresi farklı balın Canlarıma vurur tabalmış Vuranlarla yalnız batıladın Anlatale Niye seni yaratan Anlatale niye sensiz Bir minuttan duralmam Yılama kıyın bulsa Barısı da bir kolda Yılap yaş ötemini Yılmay sin bulduğu da Ömerler sev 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 ütte Ay ay bakı küste kütte küste küste Şulay ay yüreğinin dertli yarısı Yani yanı yürekten yaratıdan Korkma senin ağır başı buludan Yani yanı yürekten yaratıdan Ol bir senin için bu jirgen dua Sultandan siyem deyip sarı kuşlar Yaratam deyip göke yıldızlar yazarlar Hislerimini anlatta benim kulumda Sina deyip şiiren kızıl rozalar Тагын кемне җырлатасы калды дип уйлыйсыз? Әлбәттә, җырлы гаиләбез калды. Рафина Ганиуллина һәм Разил Камалов бу атнада лидер позициясендә. Аларны яңа чыгышлар, тамашачы мәхәббәте илһамландырып тора. Күрәсең, аларның фанатлары бик каты тырышкан, илһамнары җырлы гаиләне беренчелеккә алып менде бит. Сезне үзләренә тапшырабыз.
Күптен яна сүйүү тулы күзлер, сен булганда жаным меним янда. Синең наздан ата алсу гөлләр жанымда. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояшсыман балкыр өчен жаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояшсыман балкыр өчен жаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сөюгә төрелә, бәхеткә күмелә, ярсый йөрәк жаным елмай гына. Кыштай очам балак алсам кулыма. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояшсыман балкыр өчен жаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояшсыман балкыр өчен жаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояшсыман балкыр өчен жаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Сине уйлап ата минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк. Кояшсыман балкыр өчен жаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Шуның белән илһамлы музыкаль каймак тапшыруы азагына якынлашты. Сезнең белән мин Лилия Хайруллина булдым. Киләсе атнада тагын күрешербез. Пока-пока. Thank you.